Исәнмез, кадерле укучыларым. Мен сізді онлайн мәктәптә химия дәресендә күрергә бик шатмын. Без сезнең белән бүгенге дәрестә мәсьәлә төшәчәкбез. Реакция кирүче яки барлыкка килүче матдәләрнең берсенең массасы, күләме, матдә микъдары билгеле булганда, икенче бер матдәнең массасын, күләмен, матдә микъдарын исәпләүгә карата мәсьәлә төшәбез. Мәсьәлә төшкәндә нинди формулалар кулланганны карап үтик. М. Матдәнең массасы грамм, килограмм, миллиграмм, тонна, центнерларда үлчәнелә. Зур М. Моляр масса, грамм мольләрдә үлчәнелә. Н. Матдә микъдары моль, миллимоль, киломольләрдә үлчәнелә. Масса тигез була, моляр массаны тапкырлыйбыз матдә микъдарына. Моннан матдә микъдары тигез була, массаны моляр массага бүләбез. В. Күләм. ВМ. Газларның моляр күләме. Ул даими зурлык була. ВМ 22,4 литр бүленгән моль. Күләмне табу өчен ВМны тапкырлыйбыз матдә микъдарына, Нга. Моннан матдә микъдарын кичкенә Нны табыр өчен Вны бүләбез ВМга, яки күләмне бүләбез газларның моляр күләменә. W масса өлеше процентларда яки өлчәү берәмлексез була. W тигез була, матдәнең массасын бүләбез ремәнең массасына. Матдәнең массасын табыр өчен ремә массасын масса өлешенә тапкырлыйбыз. Кадерле укучылар, сезнең белән мәсьәләләр төшәбез. Мәсьәләне тактада язып аңлатам. Мәсьәлә номер 1. 4,8 грамм магнийга хлорид кислотасы кушкач, ничә грамм тыз һәм күпме күләм водород аерылып чыга? Мәсьәләне төшкән вакытта башта язабыз нәрсәләр бирелгән. Нәрсә табырга кирәк һәм реакция тигезләмәсен язып китәбез. Бирелгән. Безгә бирелде магнийның массасы. Ул безнең тигез булды 4,8 граммга. Табырга кирәк безнең. Масса магний хлоридыныкы, яки тызның массасы ничә тигез икәнлеген һәм водородның күләмен. Реакция тигезләмәсен язабыз. Магний плюс H хлор. Металл плюс кислота, металл водородка кайтарылышкан, килеп чыга тыз плюс водород. Формула магний хлор 2. Магнийның валентлыгы 2 хлорныкы бергә тигез, шуңа күрә килеп чыга магний хлор 2. Реакцияны тигезләйбез. Безгә мәсьәләдә магнийның массасы бирелгән. Һәм без инде формулалар кулланып төшәбез мәсьәләне. Масса бирелгән икән. Һәр вакытта мәсьәләшкәндә матдә микъдарын табабыз. Матдә микъдарын тапкан вакытта нәрсә бирелгән, шуның буенча формула чыгарабыз. Безгә бирелгән масса, димәк, мин масса буенча матдә микъдарын табам. Матдә микъдарын табыр өчен массаны бүләбез моляр массага. Мәсьәләдә миңа магний хлоридның массасын табырга кушкан. Димәк, мин масса табу формуласын язам. Масса тигез була, моляр массаны тапкырлыйбыз матдә микъдарына. Шулай ук мәсьәләнең эштәлеге буенча миңа водородның күләмен табырга кушкан. Димәк, водородның күләмен табыр өчен водородның матдә микъдарын газларның моляр күләменә тапкырларга кирәк була безгә. Матдә микъдарын табыр өчен миңа моляр масса табырга кирәк. Химик элементларның Дмитрий Иванович Менделеев период системасында мин магнийны карыйм һәм магнийның чагыштырма атом массасын табам. Ул минем 24-кә тигез. Химик элементның атом массасының 1 мольдәге массасы ул безнең моляр массага тигез була. Магнийның моляр массасы 24 грамм бүленгән моль була. Мин аның табам матдә микъдарын. Матдә микъдарын табыр өчен җәшне язабыз. Магнийның матдә микъдары тигез була. Массаны бүләбез моляр массага. Безнең магнийның массасы билгеле 4,8 грамм. Бүләм 24 грамм бүленгән мольгә. Һәм ул безнең килеп чыга 0,12 моль. Димәк, бер формуладан икенче формулага күчкән вакытта һәр вакытта мольләрне чагыштыралар. Реакция тигезләмәсен карыйм. Магнийның алдында тора 1. Миңа кирәк магний хлориды, аның алдында тора шулай 1. Димәк, мин магний хлоридының молен табырга тиеш булам. Магний хлоридының молен табыр өчен реакция тигезләмәсе буенча мольләрне чагыштырам. Нинди матдәне табырга кирәк, шуның формуласын алга язам. Чагыштырам магний белән, чөнки миңа магнийның билгеле матдә микъдары аларында тора 1-1, шуңа күрә аларның мольләре дә тигез була. Шуңа күрә магний хлоридының моле магнийның моленә тигез була. Килеп чыган 0,12 моль.
Мен хәзер магний хлоридының массын табырга тиеш булам. Киләм формулага карыйм. Масса табыр өчен моляр массын тапкырым матдә микъдарына. Димәк, мен магний хлоридының моляр массын табырга кирәк. Моляр масса табыр өчен химик элементларның периодик системасын карыйм. Һәм мин карыйм анда магнийның атом массы 24-кә тигез, плюс хлорныкы һәр вакытта балалар 35-тә 5. 35-тә 5-не тапкырлым 2-гә, чөнки монда индекс тора 2-ле. Һәм безне тапкырлашның һәм пушкашның килеп чыга 95. Моляр массының үлчәү берәмлеге грамм бүленгән моль. Минем магний хлоридының моляр массасы 95 грамм бүленгән мольгә тигез була. Мен аның массын табалам. Магний хлоридының массасы табыр өчен моляр массын тапкырлыйбыз матдә микъдарына. Моляр массы булды безнең 95 грамм бүленгән моль. Тапкырлыйбыз 0,12 мольгә. Һәм ул тигез була безнең 19 граммга. Безнең магний хлориды 19 грамм килеп чыкты. Без сезнең белән куелган сорауның берсенә җавап таптык. Икенче сорау тора безнең водородның күләмен табырга кирәк. Водородның күләмен табыр өчен шулай безгә водородның молен табырга кирәк. Шулай магний белән водородның матдә микъдарын чагыштырабыз. Кайсын табырга кирәк, шунысын беренче язабыз. Водородның матдә микъдарын табыр өчен водородның матдә микъдарын магнийның матдә микъдары белән чагыштырам. Магнийның алдында тора берлек коэффициенты, водородның алдында тора берлек коэффициенты. Шуңа күрә аларның мольләре дә тигез була. Димәк, тигез булгаштан водородның моле дә килеп чыган 0,12 моль. Водородның матдә микъдарын таптык, күләмен табыр өчен нинди формуланы исәплибез? Физик зурлыктан соң җәшенә шушы формуланы язырга тиеш булабыз. Мәсәлән, VH2 тигез була. Vm тапкырланган матдә микъдары водородныкы. Димәк, 0,12 мольне. Vm безнең даими зурлык, ул һәр вакытта билгеле була. 22,4 литр бүленгән мольгә тапкырлыйм. Һәм минем җавап килеп чыга 4,48 литр. Чөнки мольләр кыскарша, җавап кала литрларда. Мен шулай итеп без сезнең белән мәсьәләне чишеп алдык. Сорауларга җавапны таптык. Җавап безнең килеп чыкты. Магний хлоридының массасы 19 грамм. Язабыз җавап. Масса магний хлор 2 тигез була 19 грамм. Күләм водород килеп чыкты безнең 4,48 литр. Мәсьәлә номер 2. 28 грамм эремәнең 20% калий гидроксиды алып тора. Ортофосфат кислотасы кушкач, ничә грамм урта тоз барлыкка килә? Язабыз берилгән. Димәк, безгә калий гидроксидының эремәсе бирелә. Шуңа күрә язган вакытта масса эреме калий OH. Язабыз 28 грамм. Һәм шушы эремәдә калий гидроксидының безгә бирелде масса өлеше. Масса өлеше калий гидроксидының 20%. 100%ка бүләбез һәм килеп чыганың масса өлеше 0,2 кала. Безгә мәсьәләнең шарты буенча килеп чыккан тозның, килеп чыга безнең ортофосфат кислотасы кушарга кушкан калий HPO4. Безгә аның табырга кирәк массасын. Реакция тигезләмәсен язабыз. Селте плюс кислота килеп чыга тоз плюс су.
Reaksiyonu teyizleybiz. Kaliy aşalına koyabız işli. Hem su molekul altına koyabız işli. Demek mesele içken vakitte her vakitte da nindi formulalarını kullanabız, şularını yazabız. Bizge bergen erime formulası demek men erimeden çista madde massası tabu formulasını yazam. Massa maddeni tabar için massa erimeni tapkırlayım. Massa ilişini bir formula. Demek her bir meselede madde miktarını tababız. Madde miktarını tabar için massını bölemiz molar massıga. Demek meselenin benim şartı boyunca formulalarını yazdım. Hem neresi tabarga kirek ekenligini yazabız. Mea tabarga kirek massa. Demek massa tabar için molar massını tapkırlayım madde miktarına. Mea kirekli formulalarını yazdım. Hem meseleni çişe başlayayım. Demek mea bergen erimeden şista maddenin massını tabam. Demek massa kaliy hidroksidini tabar için massa erime kaliy hidroksidini tapkırlayım anın massa ilişine. Demek 28 gramını tapkırlayım 0,12'ge. Hem ol benim tegiz bula 5,16 gram. Men demek şista maddenin massasını taptım. Men hazır kirek madde miktarını tabarga. Madde miktarını tabar için molar massa kirek. Molar massını men tablitsanın sonlarını korab alıp hesaplıyım. Kaliy hidroksidin molar massını tabar için химик элементlarının периодик системасından korayım. Hem benim anda kalinin атомасы 39, плюс кислородныкы 16, плюс 1, hem tegiz bula ol benim 56. Molar massının өлчөм беремлиги gram bölüngen mol. Өлчөм беремliklerini yazabız. Men hazır tabalam men madde miktarın. Madde miktarını tabar için massını bölemiz molar massıga. Massa benim bilgili 5,16 gram bölem 56 gram bölüngen molge. Hem bölgeçte benim kelip çıga 0,1 mol. Men kaliy hidroksidin neçe mol ekenligini taptım. Demek mea köşerge kerek kaliy orta fosfatına. Demek bir formuldan ikinci formula köşkende biz her vaktada reaksiya tegizlemesi boyunca mollerini çalıştırıp tababız. Mea koysun tabarga kerek şunsun birinci yazam. Mea tabarga kerek kaliy orta fosfatının molin. Şuna göre men onu birinci yazam. Tegiz bula. Çalıştıram kaliy hidroksidi bilen. Kaliy orta fosfatı aldığında tura 1. Kaliy hidroksidi aldığında tura 3. Көрініп tura kaliy orta fosfatı. Kaliy hidroksidinden 3 tapkır kişkine ekenligin. Demek men kaliy hidroksidinin molin 3'ge bölem. Demek 0,1'ni bölem 3'ge tegiz bula 0,033 mol. Men kaliy orta fosfatının molin taptım. Demek massa tabar için molar massa kirek. Demek men anın molar massını hesaplayayım. Molar massa kaliy H+4 tablitsadan qarayım sonlarını 39 tapkırlangan H plus fosforniki 31 plus kislorodning çalıştırma atılması 16. Demek molar massa 16 bula tapkırlayız 4'ge. Hem tapkırlap barlık sonlarını kuşkandan soň kelip çıga 212. Molar massının өлчөм беремлиги gram bölüngen mol. Demek men kaliy orta fosfatının taptım molin, taptım molar massını, hem men anın massını tabalam. Demek massa tabar için molar massını tapkırlayız madde miktarına. Demek 0,033 molni tapkırlayız 212 gram bölüngen molge. Tapkırlandan soň kelip çıga ol bizning 6,996 gram. 9 burganda tügereklep bitire alabız. Hem bizning cevap kelip çıktı 7 gram. Cevap kaliy orta fosfatının massası 7 gram. Şulay etip iri maddenin massa ilişi berilgende massa tabı boyunca biz bilen mesele yetişip aldık.
Кадерле укучылар, без сезнең белән бүген дәрестә мәсьәлә төшерергә өйрәндек. Бүгенге алган белемнәребез сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.